الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Барлык мактаулар һәм улуглаулар җирләрне һәм күкләрне юктан бар кылып, шушы җирләр һәм күкләр арасындагы барлык тереклекне юктан бар кылучы һәм дә шушы тереклекне юктан бар кылганнан соң аларны сый һәм ниъмәтләндереп торучы Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва таалагә хәмд сәнәләребез булып, күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез шушы җирләр һәм күкләр арасындагы тереклекнең акыл ияләренә пәйгамбәр һәм рәхмәт буларак иңдерелмеш пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә булса иде һәм аның гаиләләренә һәм сахабаларына. Җәмәгать, бүген мин сезгә һәм үземә әйтеп китергә теләгән нәрсә ул инде җомга минбәрләреннән еш кына искә алынган тема, ул да булса ата-ана хакы, ләкин мин бүген теге баланың ата-анасына мөнәсәбәте хакында гына түгел, ата белән ана бер-берсенең мөнәсәбәтендә, ата белән ана бер-берсенең мөнәсәбәтендә инде балага ничек тәэсир итәләр, шуңа кагылып китергә телим, чөнки ата-ананың инде бер-берсенең мөнәсәбәтендә балаларның, үзенең балаларының инде үсләрендә булган үзләренең хакларын исәпкә алуы шулай ук мөһим. Әлбәттә, иң элек инде искә алып китик, Аллаһ субханаһу ва тааля безгә ата-ана хакы турында нәрсә әйтте Коръәндә, һәм Аллаһ субханаһу ва тааля әйтте: "Аъузу биллаһи минеш шайтанир раҗим, вa'будуллаһа ва ла тушрику биһи шай'ан ва бил валидайни ихсана." Аллаһка гыйбадат кылганда аңа бер нәрсәне дә ширк катмагыз, һәм әти-әнигезгә яхшы мөнәсәбәттә булыгыз диде. Һәм бу аятта җәмәгать без күрәбез, Аллаһ субханаһу ва тааля иң беренче үзенең хакын куйды, һәм үзенең хакыннан соң ул әйтте ата-ана хакын. Һәм шулай ук Коръәннең башка аятларын карасак, Аллаһ субханаһу ва тааля шулай ук әйтте: "Ва қада раббука алла таъбуду илля ияһу ва бил валидайни ихсана, имма яблуганна индал кибара ахадухума ау килахума фала тaqul lahuma уффи ва ла танхархума qul lahuma qawlan карима." Раббың шуны әмер итте: Аннан башка бер нәрсәгә гыйбадат кылмаска, әти-әниегезгә яхшы мөнәсәбәттә булырга, аларның бер-берсе яки берәрсе картайса, аларга уф дип тә әйтмәгез диде. Уф дип тә әйтү монда күздә тотыла, кайбер вакытта теге берәр кеше бик нык туйдырса, уф туйдырдың инде мине дип әйтеп куябыз. Хәтта булай дип әйтүдә ярамый, моннан да артыгы инде җәмәгать әлбәттә инде аңлашыла ярамаганы. Һәм аларга кычкырмагыз, ягъни аларга тавыш күтәрмәгез, алар белән яхшы сүзләр кулланып кына сөйләшегез диде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бер хадисендә Абдулла ибн Мас'уд Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына килеп сорау бирде: "Иң хәерле гамәл нинди?" диде. Иң хәерле гамәл нинди дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Вакытында укылган намаз" диде. Коръән аятыннан муафиq буларак, әлбәттә беренче Аллаһ Тәгаләнең хакы, аннан соң нинди хәерле гамәл иң хәерле дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Әти-әниеңне хөрмәт итү" диде. Һәм аннан соң нинди хәерле гамәл дигәч, инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Аллаһ юлында көрәшү" диде. Һәм бу хадистән без күрәбез, хәтта Аллаһ юлында көрәшү, әлбәттә беренче Аллаһ хакы ул намаз, чөнки намаз ул Аллаһ Тәгаләнең хакы, аның хакын үтәү. Икенче урында ата-ананың хакын куйды Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу хадистә. Һәм җәмәгать, без хәтта намазны әйтәбез, бер яктан ул Аллаһ хакы дибез, ләкин җәмәгать хәтта намазны укыганда да без намазның зикрләрен карасак, намазда әйтелә торган зикрләрне карасак, шул зикрләрнең берсе без әйтәбез: "Рабби ягъфирли ва ли валидайя",
Ягъни Раббым мине гөнаһларымны гафу ит һәм әти әниемнең гөнаһларын гафу ит. Әйе, намаз ул Аллаһ хакы, ләкин Аллаһ хакын үти торган намазда да әти әнинең хакы әйтелгән. Һәм бу җәмәгать күрсәтеп тора инде ата-ананың нинди дәрәҗәдә булганы һәм менә мин инде хәзер күчәм нәрсәгә ата-ананың хакы менә әти белән әни бер-берсенең мөнәсәбәтендә балаларның өстендәге бер-берсенең хакын исәпкә алып бетермиләр. Ягъни ир белән хатын алар баланың әтисе белән әнисе. Һәм аларның икесенең дә хакы бар бала өстендә. Ләкин алар бит үзләренең бала өстендәге хакын гына түгел, бер-берсенең, ягъни хатын иренең бала өстендәге хакын. Һәм ире хатынының баласы өстендәге хакын исәпкә алырга тиеш. Кызганычка каршы җәмәгать безнең мөселманнар арасында да мондый проблема бар. Хәтта мөселманнар арасында мондый проблема бар. Һәм инде безгә хәзрәтләргә кайбер ситуацияләрне инде теге разбирать итәргә туры килә. Һәм шушында җәмәгать ир белән хатын, ул бит мәсәлән ире хатынга, хатыны ирегә карата баланың әтисе яки әнисе. Ул бит үзенең хакын гына түгел, бер-берсенең дә бала өстендәге хакын исәпкә алырга тиеш. Һәм монда еш кына менә шундый проблемалар килеп чыга. Һәм килеп чыга инде ир белән хатын арасында нәрсә генә булмас. Шулай бит, ызгыш талашта булырга мөмкин, әйткәләшү дә булырга мөмкин, һәм инде Алла сакласын, хәтта аерылуга да барып аерылышуга да барып җитәргә мөмкин. Бит бала өчен бит алар икесе дә әти белән әни. Һәм әлбәттә аларның арасындагы булган конфликт ул балага тәэсир итә. Һәм инде еш кына кайбер вакытта балалардан ишетергә туры килә. Менә әнием әти турында шулай дип әйтте һәм әни аеруча әни кеше ул балага бу дөньяга ишек. Бала әни аркылы бу дөньяга килә. Ул аның бу дөньяга килгән ишеге. Һәм бала әлбәттә ул ишеккә теге ышанып карый. Һәм шуңа күрә әнисе инде бу баланың әтисе үзенең ире хакында берәр начар сүз, берәр начар фикер әйтсә, яисә үзенең гамәлендә күрсәтсә, бала моны чынлык дип, дөрестлек дип кабул итә. Һәм хәтта ишетергә туры килә. Мәсәлән, минем бер шундый тәҗрибә булды. Килде бер кардәш, ул үзе Мәскәүдән. Аның инде әтисе, әнисе бу шәһәрдән булгач кайтып йөри. Һәм шулай килеп чыкты, мин аңа никах укыдым. Никах укыдым һәм бу күпмедер вакыттан соң килде, хәзрәт ди, менә ди, хатын да сау сәламәт, үзем дә сау сәламәт, бала юк. Хәзер бергәләп моның белән тикшерә башладык, нәрсә булырга мөмкин. Һәм монда ачыклана, әтисе белән әнисе аерылышкан булганнар, һәм бу әтисе белән бөтенләй аралашмый. Мин ди аның белән аралашмый дим. Әйтәм, нигә аралашмыйсың? Һәм ул әйтә, ул мине үстермәде, ул безне карамады, ул тегендей, ул мондый, ул начар. Бәлки нәрсәдер булгандыр да, мин ансын белеп бетермим, тикшереп бетермим. Ләкин мин аңа бер шундый фикер әйттем. Әти белән әни алар яхшы яисә начар була алмый. Алар әти белән әни. Ягъни начар була алмый дип, без әти белән әнине яратырга тиеш. Теге башка кешене яхшы булса ярата алабыз, начар булса яратмый алабыз, әйме? Чөнки ул чит кеше. Әти дә түгел, әни дә түгел бит ул. Менә кайбер вакытта сорау бирәләр, менә үстергән теге биологик әти әни түгел. Биологик әти әни түгел, үстергән баланы. Аңа нинди мөнәсәбәттә булырга тиеш? Монда менә бу сорауда җавап үзе ята.
Бу әти әни үстергән. Шуңа күрә яратасың. Үстермәсә яратыр идеңме? Үстергән өчен ярата, әти әни булган өчен түгел. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръән аятында "Ва вил валидайни ихсана" һәм әти әнигезгә яхшы мөнәсәбәттә булыгыз дигәндә, ул бит анда әйтмәгән, менә тегенди булса яратыгыз, ә менә мондай булса яратмасагыз да була ди. Хәтта башка диндә булса да без әти әнине яратырга тиеш. Башка диндә булса да. Андый теге шартлар әйтелмәгән бит анда. Булай әйтсәгез яратыгыз, ә булай әйтсәгез менә булай булса яратмагыз. Шуңа күрә әти белән әнине кеше яратырга тиеш. Теге яхшы булганга начар, теге яхшы булса яратабыз, начар булса яратмыйбыз дип, аны күршене дә шулай ук яхшы булса яратырга була, начар булса яратмаска. Дусны тагын шулай ук. Әти әнигә соң синең мөнәсәбәтең башка кешегә нинди мөнәсәбәттә булса, әти әнигә дә шундый ук мөнәсәбәт менә. Яхшы булса яратам, ә начар булса яратмыйм. Субханалла, аларның әти әни булу хакы кайда соң монда? Кайда исәпкә алынган? Һәм шушыны аңлаткач, шушы кардәш әтисен эзли башлады. Алар инде әллә 15 ел аралашмаган. Әтисен эзли башлады һәм эзләп тапты, һәм миңа шалтырата. Хәзрәт ди, әти ди, ул аның әтисе башка диндән инде, ислам динендә түгел. Ләкин бу әтисен эзләп таба һәм әтисенең онкология шире. Моңа врачлар әйткәннәр, күп дигәндә 2-3 ай яшисең. Һәм мин шуннан соң әйттем, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сиңа мөмкинчелек биргән әтиеңне күреп калырга аның үлеме алдыннан. Һәм алар шунда әтисе белән кочаклашып, елашып, бер-берсен гафу итешеп, ул әтисен инде теге башка диндә булса да барыбер инде ахыргы юлга узатып, ярты елдан соң шатланып миңа шалтырата, хатын балага узды ди. Менә җәмәгать Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әти әнигә карата булган мөнәсәбәтне балада кире кайтара. Чөнки син әти әниеңә нинди мөнәсәбәттә булсаң, балаларың шуңа шундый мөнәсәбәттә була. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шуның белән үк кайтара. Һәм шуңа күрә менә бу нәрсәгә инде игътибарлы булырга кирәк. Һәм без беләбез әле ата-ананың дуасы кабул булганын. Шуңа күрә һәр вакытта нинди эшкә тотынганда да инде әти әнинең хәйр фатихасын алып яшәргә кирәк. Һәм хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бер кеше Аллаһ юлында көрәшергә ниятен белдереп килгәч, ул аннан сорады: "Синең әти әниең исәнме?" диде. Ул кеше әйтте: "Әйе, исән" диде. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Бар әти әниең янына кайт һәм аларның хакларын үтә" диде. Хәтта Аллаһ юлындагы көрәшне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бу хадистә куйды, инде Аллаһ юлында көрәшүдән өстенрәк. Һәм җәмәгать инде мөселманнарның ул теге мөселманнар дип әйтәм инде, ләкин безнең җәмгыятьтә кызганычка каршы бу киң таралган, ир белән хатын арасында инде ниндидер низак килеп чыкканда, ниндидер ызгыш талаш, хәтта ул бит тормыш төрлечә була. Теге бәлки аерылышуга да барып җитәдер. Иң авыры балаларга эләгә. Ни өчен? Чөнки бала ул 2 чыганактан җыела, әти һәм әни. Ул физиологик яктан да 2 чыганактан җыела. Ул нәсел җибен күзлегеннән карасаң да 2 чыганактан җыела. Ул үзен тоту, үзенең теге горыф гадәтләре, теге яшәү кагыйдәләре кайсы яктан алып карасаң да бала җыела 2 чыганактан, әти һәм әни. Һәм без үзебезне һәрберебез алып карасак, безнең бер өлешебез әтидән килгән, без өлешебез әнидән килгән. Ул булсын тышкы кыяфәт, ул булсын үзебезне тоту, ул ниндидер гадәтләр булсын, шулай бит. Ул
булсын хәтта шул ук мәсәлән туган тумачалар белән аралашу, бер туганнарыбыз безнең әти ягыннан, берсе әни ягыннан, кайсы яктан алып карасак та, без ике чыганактан җыелган. Һәм кеше шушы ике чыганактан җыелгач, әгәр дә әти белән әни арасында, бала өчен әти белән әни, алар ир белән хатын арасында низак тотынса, баланың эчендә низак тотына. Ул бит ике өлештән җыелган. Аның бит ике өлеше, ике торган өлеше. Алар икегә аерыла башлый. Ир белән хатын бит алар кан туганнары түгел, бер-берсенә карата. Алар бер-берсенә карата кан туганнары түгел. Теге ир белән хатын талашканнар да, теге күрше баласы моның талашкандарын ишеткәндә, булар бик каты талаштылар, теге сугыштылар, булар аерылышыр инде дигәч, теге әти әнисе бул балага әйтә икән, курыкма, төнне алар татулаша дип әйтә ди. Менә ир белән хатын көндез талашып, кич төнне татулашырга мөмкин, балада җәмәгать ул тәэсир кала. Ул тәэсир кала, чөнки ул баланың ике өлештән торган менә бу ике өлеше аның эчендә конфликтка туры килә. Аны бала үзе аңлап та бетермәскә мөмкин, ни өчен? Ләкин җәмәгать бүгенге көнне күп кенә менә теге детская психологическая травма дип әйтәләр бит инде. Аларның күбесе туа гаиләдә. Чөнки әгәр дә балага мәсәлән теге әйтик инде, аның әтисе яисә әнисе күрше белән ызгышса талашса, берәр дусты белән ызгышса талашса, ул баланың эчендә конфликт тудырмый. Чөнки ул бит аның составной өлеше түгел, аның эчендәге эчке конфликт тумый. Ләкин әти белән әни булса, алар бит аның бер өлеше. Ул бит булса әти, булса әни, алар икесе дә аңа кадерле һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бит ва бил валидайни дип икесен бер сүзгә, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бер сүзгә куйган. Валидайни дигән сүз, әйни, ул теге бер нәрсәнең ике булуын күрсәтә. Сүз бер, гарәп телендә бар, берлек сан, икелек сан һәм күплек сан. Һәм менә монда гарәп теле күзлегеннән караганда аятта килә икелек санда, ләкин бер сүз. Һәм бала өчен алар икесе дә әти-әни, аерылгысыз. Һәм алар аерыла башласалар, әлбәттә ул балага тәэсир итә. Бала үзе аны аңлап бетермәсә дә, ул аңа тәэсир итә, ләкин ата-ана аны белергә тиеш, ата-ана аңларга тиеш, һәм ата-ана аңларга тиеш, әгәр дә ир белән хатын арасында берәр конфликт чыгарса, ярар инде ул хатын иренең хакы турында уйламый, ире хатынының хакы турында уйламаска мөмкин, ләкин газиз балаңның хакы турында уйла. Газиз балаңның бит хакы бар. Синең хакың бар аның өстендә, һәм җәмәгатеңнең хакы бар. Хатын кыз инде безнең бит теге шундыйга китә. Җегетләрдән сорыйсың, ник өйләнмисең? Анда бөтен хатын кызлар тегенди. Хатын кызлардан сорыйсың, бөтен җегетләр тирендә. Ул бит инде алай була алмый. Әлбәттә син әгәр дә ир буларак бөтен хатын кызларны теге начарлар списогына керттең икән, нинди яхшы хатын табырга телисең син? Син аны эзләп тә йөрмә инде алай булгач. Ләкин бит җәмәгать тату яши белү юлын эзләргә кирәк. Һәм эзләргә кирәк аны теге син ир белән хатын буларак кына түгел, инде балаларыңның өстендәге үзеңнең хакыңны гына түгел, инде бер-береңнең, ягъни ир белән хатын буларак бер-береңнең хакын балаларның өстендәге шулай ук исәпкә алырга кирәк. Чөнки кайбер чакта җәмәгать әле тагын да куркынычрак хәлләр була. Чөнки ата-ана ир белән хатын буларак бер-берсе арасында конфликт чыкканда, теге ире хатынына, хатыны иренә тәэсир итү өчен балага зарлана башлар. Бала монда әйләнә ир белән хатынның бер-берсенә тәэсир итү инструментына. Бусы тагын да куркынычрак җәмәгать.
Чөнки ул теге баланы кулга алып, ире хатынына яисә хаты иренә китереп суккан кебек. Һәм еш кына без бит үзебез балаларыбызны шундый ситуациягә куябыз, әти, әни буларак. Менә әти, әни үзләре үз куллары белән балаларын үзләрен шушы ситуациягә куя. Күз алдына китерик, менә шундый схеманы. Баланы әтисе дә, әнисе дә ике кулыннан җитәкләп баралар каядыр. Һәм монда ниндидер җир тетрәү килеп чыга, һәм әтисе дә, әнисе дә ниндидер упкынга җыгылып төшеп тотынып калалар. Һәм баланың мөмкинчелеге бар, аларның берсен генә коткарырга. Я әтисен, я әнисен. Әтисен коткарса бала, ул гомере буе интегәчәк ни өчен әниемне коткармадым дип. Әнисен коткарса, гомере буе интегәчәк ни өчен әтиемне коткармадым дип. Һәм әти, әни җәмәгать баласын шушы ситуациягә үзе куя. Менә мондый куркыныч хәләткә Алла сакласын, андый бала түгелме, кем генә булмасын, инде аның өстенә шушындый сайлауны куярга, әтиң белән әниң арасында сайлауны куярга, инде Алла сакласын. Ләкин бит ир белән хатын әти, әни буларак үзләре балаларын шушы ситуациягә куялар. Балага сайларга туры килә, я әти, я әни. Тегесен сайласа, бусының хакын боза, бусын сайласа, тегесенең хакын боза. Һәм бу ситуациягә аны куючы күрше дә түгел, туган тумача да түгел, дус иш тә түгел, теге көнләшүче, теге иптәш тә түгел, бусы да түгел. Ир белән хатын бу баланың әти, әнисе буларак. Һәм җәмәгать менә мондый ситуациялар безнең кызганычка каршы мөселманнар арасында да килеп чыга. Чөнки тормышта төрле ситуациялар була. Ләкин ир белән хатынга әти, әни буларак бер-берсенең балалары өстендәге хакын исәпкә алырга кирәк. Чөнки бу балага бик зур тәэсир ясый. Без бит шәхес буларак гаиләдә формалашабыз инде. Һәм бу гаиләдә безне теге формалаштыручы әти белән әни, анда әти такта кисәргә, кадак кагарга өйрәтсә, яни үзенең ниндидер тормыш киңәшләренә өйрәтә, һәм һәрбер кеше формалаша әти һәм әни тәэсире астында. Һәм алар һәрберсе безгә кадерле, ләкин безгә җәмәгать инде балаларга әти, әни хакын гына түгел, инде ир белән хатын да балаларына карата бер-берсенең балалары өстендәге хакларын исәпкә алу кирәк. Ул безнең балаларыбыз барыбызның да. Һәм инде Раббыбыз Алла Субханаһу ва Тәгалә безгә насыйплардан әйләсен иде. Инде әлбәттә беренчедән үзебезнең әти-әниләребезнең хакын исәпкә алып яшәргә, һәм инде насыйплардан әйләсен иде ир белән хатын буларак. Шулай ук без бит инде ир белән хатын булгач, ниндидер баланың үзебезнең балабызның әтисе һәм әнисе, шулай ук бер-беребезнең ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәттә дә инде балаларыбызның хак өстендәге хакларын исәпкә алып яшәргә Алла Субханаһу ва Тәгалә насыйплардан әйләсә иде. Амин.